الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum hurmatli ve ihtiramlı Müslüman kardeşler. Гадәттә ахыр заман касан килә дип хурау бирәләр. Әгәр дә yer йөзендә Аллаһ Тәгаләнең барлыгын, бердән-берлеген таныган кешеләр калмай икән, димәк ахыр заман җитте дигән һүз. Ә инде ла илаһа илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ дип әйтеп, Аллаһ Тәгаләнең барлыгына күңеле менән гахлык кылган, теле менән әйткән кеше yer йөзендә берәү генә калган көндә лә афат килмәясәк, ахыр заман иншалла йитмәясәк. Бүгенге безгә килгәндә инде әлхәмдүлиллаһи ла илаһа илляллаһ дип Аллаһ Тәгаләнең барлыгына, берлегенә күңеле менән гахлык кылган кешеләр арта. Рамазан айында ураза тоткан кешеләр елдан-ел күбәя. Шулай ук мәсҗидкә тәрәвих намазларына йөрүчеләр дә ишәя. Быел иһә айрылса куанычлы булды, чөнки мәсҗидләргә бала-сагалар, яшьтәр, урта яшьтәгеләр, уллар һәммәһе бер булып килде. Бүгенге мәҗлесебездә без Рамазан айында булган тантаналарга тукталырбыз. Әлхәмдүлиллаһи, Рамазан айында күп кенә урыннарда мәсҗид туйланылар. Без бүген иһә Гафури районының Сәйит Баба авылында мәсҗид туйлау мәҗлесен карарбыз һәм шулай ук Ишембай калаһындагы мәсҗидтә ифтар мәҗлесен күрербез. Өфөләге төп мәсҗидтә шулай ук тәрәвих намазы карарбыз. Сәйит Баба авылы башкорт авылларынан иң зуры санала ул. Элекке Сәйит Баба түгел инде авыл. Үзгәрде. Әлхәмдүлиллаһ, яхшы якка үзгәрде. Иман юлына борылды. Мәктәбе бар уның. Әмма мәктәп элеккесә динһезлеккә өндәмәй. Аллаһка шөкер, укытучылар үзләре Аллаһ Тәгаләне таный, уның барлыгына, бердән-берлегенә иман килтерә. Укучыларга ла дин юлын бикләмәй. Хәстәханаһы бар. Табиптар сәбәпсе, Аллаһ Тәгалә бәндәләренең сәламәтлеген һаклаучы. Сәламәтлеге какшагандар Аллаһ Тәгаләнең бирмешеннән, рәхмәтеннән, даруларның шифаһын тоя һавыга. Элекке урамдар, элекке кешеләр. Авыл элек мәсҗидһез, етем хәлдә ине. Авылдың кайһы бер кешеләре иманһызлык аркаһында йөзенең нурын, күңеленең паклыгын, яшәүнең мәгънәһен югалткайны. Хәзер иһә иман юлы, Ислам юлы күңелләргә өмет, тормышка бәрәкәт, яшәүгә мәгънә өстәй. Чөнки авылда мәсҗид бар, мәсҗидтең имамы бар, укымышлы, дини гыйлемле яшь кешеләре бар бу авылдың. Шуңа күрә лә мәсҗид туйлау мәҗлесе күркәм тантанага әверелде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хөрмәтле мусульман кардәшләр, авылдашлар, сакырылган кунаклар. Әлхәмдүлиллаһи, авылыбызга иман нуры биргән, мусульман нуры рухы күтәргән. Һәр мусульмандың сәҗдә кылу урыны Аллаһ Субхана ва Тәгаләнең изге йорты мәсҗид туйлау мәҗлесе котлы булсын. Мәсҗид туйлау мәҗлесен Коръән уку белән башлайбыз. Коръән аяттарын авылыбызга нигез коргандан башлап, бүгенге безгәсә ошында яшәп әхирәткә күскән мусульман караштарыбызның һәм ошо мәсҗидте төзү хәстәре күргән авылыбызда Аллаһ Тәгаләнең изге йорты булсын дип күп көч салган Гилмаров Нурый мәрхүм рухына, шулай ук бүгенге йыйында катнашкан һәр кемдең өмет иткән рухтарына багышлайбыз. Хүзде Стәртамак мөхтәсибәте имам мөхтәсибә Стәртамак мәсҗиде имам хатибы Ришат хәзрәткә бирәбез. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين آمنوا معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود Qur'an hüdümünden başlanğan işte bereket bar. Her musulman izgi işlerde Allah subhanahu wa ta'ala'nın ismin aytip başlap, Qur'an ayetleri bilen nurlap atqarhan ini. Kadirli tuğandar, musulman kardeşler, bugün izgi ayda bik zor iş başkarabız. Seyit Baba oğlunda Mescid asla. Bu tantanıklı gün, ol Seyit Baba ağlı süngüne tügül, şatlıklı hal Gafuri ağılının, Gafuri rayonunun musulmanları çünkü ol mescid bulup tura. Yanından bizim musulman dini terlet degen hüzü anlata, bizge yanından iman kile. Ol elekki vakitta yetişirlikler de bitirip keri ыңғай yollarga düşebilir degen hüzü anlata. Yani bu reformalardan bizge ziyanqa gitmeyenin görebiz. Diler inem kilesekte mescid halkı üçün, halka iman isteği üçün, halkımızga gelen ыңғай yollar biri üçün, yardım ettiğini üçün eyteyim kile. Kadirli tuğandar, barığızda mümkün bulgandan faydalanayık. Bugünkü mescitte dinin birgeninden, dini yollarda kullanılan minetehim kile ziyan kilmedir ilisinde, halkımız üstünde. Hayırlı yol dileyim bugünkü Seyit Davağlı halkına, musulmanlarına her vakitte izge yolda, mescid yolundan işiğinden boşlanlar tibetehim kile. Amin. Amin. Hürmetli yoldaşlar, biz bugün şu ağırgana zamanala ошондай mescid asıl tantanahına yılgan iken min ulayım biz ağılımız hem kolxozumuz bilen döres yoldan barabır deyip çünkü iman hem tevfik yolu ul bizim barımızın üstünde birden bir alga barı yolu. İkincisine min şu mescid işini atkarıp sığıda buluşluk etken özünün kul küsümünen mul devgün nigit taşın haluslarga hem de hayır küsümünen yardım itüslerin barıhnala sizin isimden rahmet eytem kile çünkü bu işte büyük bizim kolxozlarımız hem de avuldaşlarımız katnaştı. Üçüncüsünden eytem kile şunu biz bugün mescid asıp imanға, tevfikқа kaytabız hem şulayık biz bugün ata-babalarımızın yolahına, uların gürüf gadetine tuğralığımızı saklayız. Çünkü bizim ata-babalar tırışıp işlegenler, matur mol turmuşta yaşaganlar, hem tevfikli, imanlı, tertipli bulganlar. Biz de mına şu yoldan barhaq yine, ular şekilli tertipli, tevfikli, imanlı bulhaq yine, hem şulay bulhaq biz barımızda mol hem matur turmuşta yaşayasak biz. Mescid işi her vakit asık bulhan, uğa kilipseler, yani imanға qaytıpselar, kilipseler atkandan altta barhan, mescid kutlu bulhan, avlımızın, kolxozumuzun da kutu atkandan altta barhan. Bismillahirrahmanirrahim. Min oşunda sağarga buldum. Nesen degende oşu mescitte tüdüge, avulda imandı көтәрүдә ике кешегә зур рәхмәтлебез.
Мен бүте авыстайлар исеменнән Зөлфирә авыстайга, Урал имамга зур рәхмәтебезне белдерәбез. Хәзер берничә һүз Зөлфирә авыстай турагында. Бәләбәйдә эшләп йөрий, ошо авылга кайтты. Ошо Сәйит баба авылының халкының иманын күтәрү өчен кайтты ул. Һәрбер авыстайлар белән берәмнәп һөйләшеп, безне өенә алып кайтып, намазлар өйрәтеп, шунан шул эште дәвам итте безнең Урал имам. Ошо йөрүгә, намаз укырга урын булмагач, безне ошо төзелеп бетмәгән мәсҗид исенә алып кирде. Әлхәмдүлилләh, без ошо мәсҗид исендә йома намазларын укыдык. Әле әлхәмдүлилләһи шөкер таравих намазларын укыйбыз. Уның өчен менә Урал имамга һәм ошо Зөлфирә абыстайга зур рәхмәт, тагыла зур рәхмәт. Шунан безнең авылда әлхәмдүлилләh иманлы кешеләр күбәя, ураза тоткан кешеләр күбәя, эскелекте ташлаган кешеләр күбәя. Нурмөхәммәд хәзрәт без беренче мәртәбә килгән вакыттагы авыл түгел хәзер. Хәзер әлхәмдүлилләh авыллар үзгәрә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллаһи раббил аламин ва салату вассаламу ала Мухаммадин ва ала алихи ва асхабихи аҗмаин. Ирак ва якыннардан Аллаһ Таала ва тәбәрәкә хәзрәтләренең Кәгъбәтуллаһның бер өлеше булган мәсҗид асуга килгән мөхтәрәм газиз кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Алхамдулиллаһ, мубарак Куръан Кәрим ингән ай. Һәм көннәр уртаһында иң улы булган көн, Юма көнендә республикабызның иң зур авылларының берсендә мубарак бер байрам. Кәгъбәтуллаһның бер өлеше булган мәсҗид асыла. Бұл һәрберебезнең күңелебезгә бер шатлык хала, киләсәккә бер өмет баглай, үткәнебезгә бер шөкранә була. Мәсҗид асыла. Мәсҗид нимә ул? Мәсҗид ул гарәп үзе. Сәҗдә кылган урын. Кемгә без сәҗдә кылабыз? Менә шул бөтен күренгән, күзебез күргән, күзебез күрмәгән, акылыбыз иткән, һәм акылыбыз итмәгән бөтен галәмде юктан бар иткән зат Аллаһ Таала сәҗдә кылабыз. Нимә өчен? Аллаһ Таала тәбәрәкә хәзрәтләренең бәндәһе булганыбызны яңа бер тасдиклау өчен. Намаз укыйбыз. Нимә өчен? Намаз ул Расул Әкрәм саллаллаһу алейһи әйткән рәвештә "Ва жугилат куррату айни фис салатина". Минең иң бәхет тапкан вакытым, иң куаныч тапкан вакытым, иң ләззәт тапкан вакытым намазда булды тине. Ана шул үзебезнең аяк баскан җиребезгә маңнайыбызны куеп, Субхана раббил а'ла. Эй Раббым, без сине бөтен кәмсезлекләрне паклайбыз. Без синең бәндәң, сиңа буйсынабыз. Синең кушкан кануныңны яшәргә ризабыз. Синең биргән нигъмәтеңә шөкранә кылабыз. Синең биргән гомереңнең кадерен беләбез. Синең биргән гыйлемеңнең кадерен беләбез. Синең биргән туган җиребезнең кадерен беләбез дип. Аллаһ Таалага шөкранә кылу урынына шул мәсҗид ул. Аллаһ Таала тәбәрәкә хәзрәтләренә бу мәсҗид асу мәҗлесен мубарак кылсын. Һәм мәсҗид асылгандан башлап, менә шу бүгенге мәҗлестән башлап, авылыбызга нур кайтыр, әгәр ки без үзебез үзгәрһәк. Мәсҗид эшләр күмәкләп йөреп астык та, кунаклар килде, яктан килде, бу яктан килде. Ләкин Юма намазы укыгандан соң һәрбере таралды. Унан инде урамда үтеп китә дә, менә ул үзенең мәсҗиденә үтә торган булсак, авылыбызда элекке шикелле дүрт аяклап шуышып йөри торган халык булса, авыл буйлап дуңгыз сускала йөрсә, ул вакытта мәсҗиднең бәрәкәт булмаясак. Ул вакыт Аллаһка шул мәсҗиднең язаһы, казаһы якында буласак. Шуның өчен хөрмәтле җәмәгатьле мөслимин, мәсҗиднең бәрәкәте шул вакытта булыр, әгәр дә без үзебез үзгәрһәк, үзебез акылга килһәк, үзебез зиһенгә кайтсак. Аллаһ Раббул Галәмин хәзрәтләренә бүгенге сәгатьтә менә шул мәсҗид асылу мәҗлесендә һәрберебезгә уйлаган насыйп иткәйне. Фикерләргә без ни өчен монда яшәбез? Аллаһ Таала безне ни өчен яратты? Әле ашап-эчеп кенә булган нигъмәтне сиртергәме? Яки башка бер хезмәтләр бармы? Аллаһ Таала тәбәрәк хәзрәтләр безгә хайван итеп яратманы безне. Безгә акыл бирде. Шул акылды хакларга кушты һәм үзенең yer йөзендә халифа итте. Урын басары. Аллаһ Таала урын басары. Аллаһ Таала урын басары шул вакытта була. Аллаһ Тааланың кагыйдәһен, канунына буйсына. Сәйит баба авылы кешеһе укымышлы, иманлы, тәкъва Фәхрәзин Нигъмәтуллин хәзрәт, Өфе мәсҗиде имамы Абдурахман хәзрәт
һәм ошо тантанаға килгән бик күптәр күңел түрҙәренән сыҡҡан тәбрик һүҙҙәрен әйтте. Һәр мәсет Аллаһ Тәғәләнең йорто. Һәр яңы мәсет бөтә мусулмандар өсөн шатлык вә куаныс килтерә. Сәйет Бабала мәсет туйлау мәҗлесе лә шуға дәлил ине. Район үҙәгенән, күрше-тирә хужалыҡтарҙан, төрлө ойошмаларҙан килгән ҡунаҡтар, шулай уҡ айырым ғаиләләр мәсеткә бүләктәр тапшырҙы. Сәйет Бабанан байтаҡ кеше Өфөлә йәшәй. Улар был тантанаға тулҡынланыу менән килде. Һәр береһе бүләк килтергән. Мәсеттә тәүге тапҡыр йома намаҙы уҡыу, мөфтиҙең вағазын тыңлау, һәммәһе лә Сәйет Баба ауылы тормошонда оло ваҡиға булды. Ауылға иман нуры бөркөлә. Ауыл халҡының иман юлына ынтылыуы сағылыш тапты был тантанала. Хижра буйынса 1417 йылдың 15 Рамаҙаны Сәйет Баба ауылы өсөн тарихи бер көн булды. Ишембай мәсетенә тәрәүих намаҙына йөрөүселәр айырыуса күп. Ураҙа тотоуҙың, намаҙ уҡыуҙың күңел өсөндә, һаулыҡ өсөндә, ғөмүмән һәр яҡлап файҙалы икәнен аңлаусылар, ғәмәлдә һынап инаныусылар йылдан-йыл күберәк була бара бында. Үткән аҙнаның йомаһында тәрәүих намаҙында 150-нән ашыу кеше ҡатнашты. Ишембай мәсете имам-хатибы Рифҡәт хәҙрәт йома кисендә ифтар мәжлесе ойошторҙо. Был мәжлескә 200-гә яҡын кеше килгәйне. Ифтарға былау бешерҙеләр. Абыстайҙар күп төрлө тәм-том килтерҙе. Ишембай мосолмандары был кистә аҡшам намаҙын йәмәғәт менән бергә уҡыны. Ифтар тамамланғас, вағаз тыңланылар. Тәрәүих намаҙы уҡып, тәрәүих тәсбихе әйтеп, күңелдәрҙе нурлап, паклап, күтәренке күңел менән таралышты мосолмандар. Изге Рамаҙан айының һәр кисендә Өфө мәсеттәрендә лә тәрәүих намаҙҙары уҡынылар. Әле Туҡай урамындағы мәсеттәге намаҙҙы күрәһегеҙ. Бында ла иң элек ифтар мәжлесе үткәрелде. Унан инде тәрәүих намаҙы уҡынылар. Аллаһ Субхана ва Тәғәләгә сажда ҡылып, тәрәүих тәсбиғе әйтеп, күтәренке күңел, яҡты уйҙар, йәшәүгә дәрт менән таралышты мөьмин мосолмандар. Әлхәмдүлилләһи, Башҡортостан мусулмандары изге Рамаҙан айында ураҙа тотоп, тәрәүих намаҙҙары уҡып, күңелдәре нурланы һәм киләсәккә матур ниәттәр ҡороп йәшәй. Берәүҙәр Шәүәл айында 7 көн рәттән нәфил ураҙаһы тотоп, күңелдәрен сафландырмаҡсы. Сөнки Шәүәл айында ғайыттан һуң 7 көн рәттән тотҡан ураҙа, нәфил ураҙаһы 1 йыл буйына нәфил ураҙаһы тотоуға хисаплана икән. Ә икенселәр инде изге Зөлхижә айында хаж сәфәренә бармаҡсы. Зөлхижәнең 10-нчы көнөндә ҡайһы берәүҙәребеҙ ҡорбан салырға ниәтләнә. Матур ниәттәр, матур ынтылыштар, күңелебеҙҙең иманын күрһәтеүсе, күңелдәребеҙҙең иманға тартылыуын дәлилләүсе ыңғай күренештәр, барыһы ла бойомға ашһын. Һәр ҡайһыбыҙға Аллаһ Субхана ва Тәғәлә 2 донъя рәхәттәрен насип итһен. Ошоноң менән тапшырыуыбыҙ тамам.
Assalamu alaikum.